Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Һөнәри ысталык ярышы. Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин Обилимпикс чемпионатына әзерләнүче махсус хәрби операция ветераннары белән очрашты. Үзебезнекеләр өчен Түбән Камалар махсус хәрби операция зонасындагы якташларыбызга ярдәм туплый. БДИ нәтиҗәләре: 16 чыгарылыш сыйныф укучысы 100 балл җыйган. Җырлы биюле бәйрәм. Татарстанда җәй проекты кысаларында 28-нче мәктәп ишек алдында сабан туйгырлады. Тиз, уңайлы һәм чиратсыз. Biz ushbu dispансеризация чараларына дәвам итәбез. Иртәгә диспансеризацияны Үзәк мәчеттә узарга мөмкин. Махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм ветераннар арасында үткәреләчәк Обилимпикс чемпионатына әзерлек бара. Катнашучылар шәһәрнең төрле уку һәм күнекмә мәйданчыкларында шөгыльләнеп, үз осталыкларын камилләштерә. Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин Евгений Королёв исемендәге политехника клиентендә булып, бәйгедә катнашучылар белән аралашты һәм аларга уңышлар теләде. Һөнәри осталык чемпионаты Казанда 26 июньнән 1 июльгә кадәр узачак. Түбән Камаданың 8 компетенциядә 14 кеше яклаячак. Алар өчен бу бәйге һөнәри ярыш кына түгел, тернәкләнү чорын нәтиҗәле уздыру, яңа мөмкинлекләр ачу һәм тулы тормышка әйләнеп кайтуга мөһим адым булып тора. Пилотсыз очкыч һөҗүме нәтиҗәсендә зыян күргән Шәйбия урамындагы 3нче йортны торгызуга керештеләр. Бу хакта гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында белдерделәр. Киңәшмәне Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Илшат Гыймаев җитәкләде. Бүгенге көндә авария хәлендәге конструкцияләр сүтеп алынган, җимерелгән өлешләрне демонтажлау эше башланган. Белгечләр бинаның техник хәлен тикшерә. Моннан тыш капиталь ремонтка әзерлек башланды. Эшләр планлы режимында алып барыла. Вәзгыять республика һәм шәһәр җитәкчелеге контролендә. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пункты көн сан ил сакчылары өчен кирәк яраклар белән тулыланып тора. Бүген Муса Җәлил исемендәге 1нче гимназия укучылары маскировка шелтәре алып килделәр. Саклагыч ятмәләрне алар үз технологияләре буенча үрәләр. Балалар солдатларга даими булышалар, хатлар язалар, коры душ һәм исән калу беләзекләре ясыйлар. Изге эштән политехника клиенты коллективы да читтә калмый. Алар 4 маскировка шелтәре һәм акчалата ярдәм китерделәр. Шулай ук олы яшьтәге Түбән Камалы эш кораллары, шырып боргыч, перфоратор, шлифовкалау машинасы тапшырды. Аларның гомуми бәясе 120 мең сум тирәсе. Түбән Камада 16 чыгарылыш сыйныф укучысы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. Бу хакта Мәгариф идарәсенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Бүгенге көндә 5 фән буенча БДИ нәтиҗәләре билгеле. Химия буенча максималь нәтиҗәне 9 укучы күрсәткән. Рус теленнән 4, рус әдәбиятыннан 3 укучы 100 балл җыйган. Әйтергә кирәк, быел 11ләр арасында татар теленнән имтиханны бер генә яшүсмер тапшырган. Ул 35нче лицей укучысы. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Музыкаль фестивальләр, осталык дәресләре, интерактив мәйданчыклар. Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән тормышка ашырылучы Татарстанда җәй республика проекты дәвам итә. Түбән Камада бәйрәм киң кылач алды. 28нче мәктәп ишек алдында 23нче микрорайон балалары өчен сабан туйгырлады. Малайлар һәм кызлар күңел ачу программаларында һәм милли уеннарда катнашып, җитезлекләрен һәм көчләрен сынап карадылар. Тулырак алдагы материалда.
Artırsın yemli saban duyarı. Сейініш театры нәни қунақларының собан тойғадашы. Бейрам болғаш жыр мың дәртлі бүйлерсіз болмай. Hər кім артистларға қошылып көңіл аша. Собан тойның бизәге милли ойыннар, біреулер қопшық киіп егірсе, икіншілері шүлмек ватуда ұсталықларын күрсәтә. Қалғаннар ise иғтибар білән орқан тортушу ярышын күзәтә. Biz yıl sayın balalar bakşalarında, şeygi lagerlarda, medeni pişmaklarda Tatar halkının milli vakıf yaratkan saban tuyunu uyuşturabız. Bu saban tuyun da balalar katnaşa. Çünkü Sofkova'da öte, Sofkova'da keyif küterine, jırlı bir programı bilen biz kutluybız, oyunlar uyuşturabız. Hem big matur çatlıklı bara bu beyrem. Собан той 28-ші мектеп ишік алдында узды. Оның төп қонақлары 23-ші микрорайонда яшәүче балалар. Бейрам Татарстанда жай проекты қысаларында ұйыштырылды. Быйыл оның яңа сезоны республиканың 45 муниципаль районын құлашлый. Жай дауымында халықны музыкаль фестивальлер, концертлар, спорт ярышлары, ғойлә бейрамнары кебек түрлі форматтағы шаралар көтә. Түбән камыларына диспансеризация узырға шақыралар. 19 июнде Үзәк мәшіті территориясында күшмә бригада эшләячәк. Белгечләр иртәнге сағат 8-дән кабул итә башлый. Профилактик чара кысаларында авырлык, буй, кан басымы тикшерелә, гомуми анализлар алына, ЭКГ һәм флюорографиядә үзү каралган. Диспансеризациянең максаты авыруларны башлангыч стадияда ачыклау һәм аларны вакытында дәвалау ди табиблар. Үзегез белән паспорт һәм полис алырга unutmağız. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Tüben Kamıllar, hürmetli şəhərdaşlarımız. Allah'ın rəhməti bilən biz bu dispanserizatsiya şaralarını davam etəbiz. Həm bizning məşid işik aldığında bu şaralar uzlaşaq. Selametlik bu əmanət. Həm bizning selametligimiz üçün birləşdirən tabiblar Allah'ın rəhməti bilən kilələr bunda həm şəxsən hər biri bizə ihtibar verəcəklər. Cuma günü saat 8-də biz sizni kütüb qalabız. Axşamışa kiləsiz, özünüz bilən pasport alasız. Bütün şaralardan soң sizni təmli matroşkalı şey kütə. Rəhim etегез. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.